Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Укытучыларны нинди үзгәрешләр көтә? Әлбәттә, мәгариф хезмәткәрләренең киңәшмәсе узды. Юл тәртипне ярата. Юл кагыйдәләрен балаларга яшьли өйрәтәләр. Әлмәт егете спорт мастеры исемен яулады. Әлмәттә мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре өчен семинар киңәшмә узды. Искәртеп үтәбез, 1 сентябрьдән яңа федераль дәүләт белем стандартлары кертелде. Шуларны исәпкә алып, киңәшмә барышында 2023 елда гариза аттестациясын оештыру буенча актуаль мәсьәләләр тикшерелде. Республика семинар киңәшмәсе үзгәрешләр турында сөйләргә һәм педагогик хезмәткәрләрнең сорауларына җавап бирергә юнәлдерелгән. Укытучыларны борчыган сорауларның берсе аттестацияны оештыру процедурасының катлаулануы. Бу сорауга Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова җавап бирде. Конечно, нет. Новый порядок проведения аттестации подразумевает более легкую форму организации проведения аттестации. Также есть особенности организации проведения аттестации для педагогов, которые в течение последних лет имеют отраслевые награды или имеют заслуги или призовые места в профессиональных конкурсах. Все это будет учитываться. Төп үзгәрешләрнең берсе 2 яңа квалификация категориясе кертелү белән бәйле. Педагог-методист һәм педагог-укытучы. Бу категорияләргә югары категорияле педагогик хезмәткәрләр генә дәгъва итә ала. Яңа тәртип 4 бүлектән тора. Категориядәге аттестацияләрдә шулай ук үзгәрешләр бар. Яңа аттестация тәртибе нигезендә билгеләнгән педагогик хезмәткәрләргә квалификация категорияләре шикләнмәгән гамәлдә узачак. Моннан тыш югары категориягә тапшыру вакыты да үзгәрә. Срок, позволяющий подавать на высшую категорию после установления первой категории, не установлен. Но в любом случае, при принятии решения о сроках участия в аттестации необходимо предварительно провести объективный анализ собственной деятельности. Аттестация үткәрүнең төп бурычы педагогларны үз квалификация дәрәҗәсен үзлексез күтәрергә үтәрү. Шулай итеп, педагогик эшчәнлекнең нәтиҗәлелеге һәм сыйфаты арта. Педагогларның потенциаль мөмкинлекләрен куллану перспективалары ачыклана. Кыргалдарлар турында сөйли торабыз, халык алдана тора. 44 яшьлек ханым җыйган акчаларын саклыйм дип, кыргалдарларга 1,5 миллион сум акча күчерәм. Полициядә әлмәтле шәхси телефонына билгесез кеше шалтыратуын сөйли. Шалтыраткан кеше үзен банк куркынычсызлык департаменты хезмәткәре дип таныштыра һәм билгесез кешеләр аның исеменә кредит рәсмиләштерергә тырыша дип хәбәр итә. Злоумышленник сумел убедить женщину оформить новые займы, а полученные денежные средства перевести на безопасные счета. Испугавшись за свои сбережения, потерпевшая в общей сложности перевела аферистам более 1 миллиона рублей. По данному факту возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации «Мошенничество». Җинаять эше кузгату мәсьәләләре хәл ителүче мошенниклык очраклары да бар. Әлмәт районы буенча Россия Эчке эшләр министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, тәүлек эчендә әлмәтлеләр кыргалдарларны 965 меңгә байыткан. Дәүләт хезмәткәре интернет порталы хезмәткәре дип аферист 44 яшьлек ир атны алды. 73 яшьлек әби юл транспорт һәлакәтендә гаепле кызын коткару өчен кыргалдарларның курьерына 300 мең сум акча тапшыра. Алдаганлыкларын аңлап, әлмәтлеләр полициягә мөрәҗәгать итә. Телефон аша шикле кешеләр шалтыратса, югалып калып акча җыярга керешмәгез. Иң элек мәгълүматның дөрестлеген тикшерегез. Туганнарыгыз белән элемтәгә кергез. Таныш булмаган кешеләргә шәхси счетларга акча күчермәгез. Үзегез катнашмаган бәйге лотереяларда җиңү турындагы хәбәрләргә ышанмагыз. Кичекмәстән хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итегез. Игътибарлы һәм саклык мошенникларга эләкми калуның төп коралы.
Yıldan yıl avtomobiller ağımı arta, onun bilen birge yol transport halaketleri sonunda. İn oyanışı şul yıl sayın yol halaketinde distelegen balanın gümürü özüle. Münden artık bala ten jerahati ola. Yaş grajdanlarga faydalı bilimler jitkirü hem yol hareketi qagidelerin ütev ihtiyacın bulduru mektepkeşe yaştagi balalar bilen turdan turu ilimtede bulgan barlık ilkenlerinin burışı. Şul maksattan ilinçi balalar bakşasının balalar üsüşü üzegi bazısında balalar hem ata-analar için yol yürü qagidelerine bağışlangan şara ötkerildi. Zilfiya Fayzullina künde maşına bilen iki balasını bakşaga kitire. Yol aşa çıkkan sayın her bir yol belgilerini atap күрсәтү onun için mühim. Çünkü bugün bala kulda bolsa da irtege müstakil turmuş bilen yaşay başlay. Bugünkü şuraşuğa ol elbette kilmi olmadı. Çünkü özünün kızıksını aşa Oyzile kızında da bu temaga kızıksını uyatırga tileyim. Yolda barganda балаларга яшел төстә үтәргә ярый, кызыл төстә туктарга, җәяүле юлында җәяүлеләрне уздырырга. Шуларны күрсәтәбез, аңлатабыз. Юлда садикка килгәндә дә алар уже бөтен кагыйдәләрне белеп баралар, күреп баралар. Leysen balalar bakşasında balalarının yol transport travmatizmын profilaktikalau boyunca şaralar sistemalı rəvişdə uyuşturulan. Planlı iş tügərək rəvişində də alıb barılan. Süzün ayından ozğan yıl balalar bakşası Yeşil Ut Respublika konkursunda 3-nji orun yaulаған. Урамга чыксак та уйнайбыз алар белән, кич белән дә, иртән дә. Аларга бик кызык. Менә кич белән барганда самокатлар белән, анда әзрәк шунда соревнованиялар үткәрәбез. Аннары ата-аналарга гел әйтеп торабыз, юлда барганда балалар белән җибәрмәгез еракка. Şora barışında balalar için estafetalar uyuşturuldu. Ata-analar balalarda yollarda korkunçsuz tertip terbiyelew meselelerinde öz bilimlerini күрсәттеләр. Ребенок должен идти рядом. Особенно до 4 лет, насколько я знаю, вообще на руках должен ребенок продвигаться с родителем. Телефон, самое главное. То есть небезопасные условия для ребенка. Bütün Rəsəy yol hərəkəti iminliyi otnalığı qısalarındağı şarada yuhiti xizmətkərləri yol hərəkəti qagidələri turunda profilaktik əngəmə ötkərdilər. Balalarının həm ata-analarının yol hərəkəti qagidələri turunda bilimlərin kengaytı həm yolda dürüst tərtib күнекмələrini tərbiyələw monday profilaktik şaralarının tüp maqsatı. Мы хотели до них донести, что нужно не забывать о том, что жизнь ребенка в их руках, безопасность ребенка в их руках. Они ответственны за его поведение, за его воспитание, за его безопасное поведение на дороге и за воспитание грамотного, законопослушного участника дорожного движения. 8 yıl avtoledi rolünde yol qagidələrini tügəl bilən deb sanasam da, men de əni bularaq özüm üçün tüp fikirlər açdım. Lakin ən mühimi, şunu istə tuturğa gerek. Məktəbkeşə yaşdagi balalarının örnek olurday tüp obyekti onun əti ənisi. Sağ bulğız. Yolda balalar. Yollarda maşinalar sаны күннән көн арту, аларның тизлеге югары булу сәбәпле җәяүлеләр катнашында аварияләр еш булып тора. Агымдагы елның 8 аенда Әлмәт районында җәяүлеләр катнашында 23 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 24 кеше яраланган. Үлем белән тәмамланган юл һәлакәтенең төп өлеше тәүлекнең караңгы вакытында туры килә. Әлмәт районы дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне яктылыкны кайтартучы элементлар, фликерлар кулланмаган җәяүлеләрнең үзләрен куркыныч астына куюлары турында кисәде. Настоятельно рекомендуем водителям автотранспортных средств быть особо внимательными, проезжая мимо общеобразовательных школ, детских садов, остановок, общественного транспорта, перекрестков и пешеходных переходов, а также мест, где обзор дороги ограничен. Не обгоняйте и не опережайте транспорт в зоне пешеходного перехода. Будьте всегда готовы компенсировать неправильное поведение пешеходов своими упреждающими действиями. Ел сайын колабызның Олимпия резервындағы спорт мәктәбендә грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егетләр ил күлемендә яхшы нәтиҗә күрсәтә һәм спорт разрядларын үти. Берничә көнлек Илья Зинуров спорт мастер исемен алды һәм колабыз көрәшчеләре ил күләмендә иң көчлеләрдән икәнне раслады.
Бірнеше күнілік Қозанда РСФСР-ның отқозанған тренері Мәға Сахабуддинов истәлегіне 21 яшке қадарғы яшүсмірлер арасында грек-рим күрәші бойынша бүтін Россия ярышлары тәмамланды. Онда илебезнең 50 регионнан 400-ге якын спортчы катнашты. Олар арасында Татарстанның 23 иң көчле көрәшчесе дә була. Уже на протяжении многих лет в Казани проходит качественный, хороший турнир, престижный турнир, всероссийский турнир памяти Сахабуддинова, заслуженного тренера СФСР. Қолабызның Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Илья Зинуров ярышларның призеры була һәм Россия җыелма командасы составына керә. Третий год подряд у нас наш спортсмен Илья Зинуров завоевывает медаль и входит в основной состав сборной страны. Надеюсь, что дальнейшая работа на сборах нас приведет к золотым медалям на Европе, на мире. Будем стараться, будем идти вперед. Ярышларның ачылышында исә Илья Зинуровка спорт мастері тоныклыгын тапшыралар. Сүз уңайыннан Әлмәтнең грек-рим көрәше бүлегендә шөгыльләнүчеләр ел сайын ил күләмендә уңышлы чыгыш ясап, калабызга медальләр алып кайта, төрле разрядлар үти. Шул исәптән спорт мастеры исемендә ала. Калабызның Олимпия резервы спорт мәктәбе республикада иң көчлеләрдән санала. Көрәшчеләр исә ил күләмендә дә дәрәҗәне тота һәм килемдә сынатмый. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.